Bu Devlet Drama Teatrı gastrolleri bilen şokmağışqa kildi. Teatr siyüşü rayondaşlarımız iqtibarına olar. Zifa Kadırova eseri boyunca Bexitke yol koydan spektaklin təqdim ettiler. Hürmetli televizor korucu dostlarımız, sizning iqtibarga eligi spektakldan reportaj təqdim etəbiz. Zifa Kadırovanың kitapları en көп оқыла тұрған әсәрләрдән санала. Каршылыклы уйлар тудырган Бәхеткә юл койдан әсәрендә бүгенге тормышта актуаль булган проблемалар күтәрелә. Гаилә кыйммәтләре, ата-ана һәм балалар мөнәсәбәте, мөхәббәт, бер-береңә карата ихтирам, хөрмәт, балалар тәрбияләү, хатын-кыз язмышы. Нәрсә карап баттың, ше? Китәр юлда. Sinlik bir yani gereklerdi ya. Niye akıl üretip mataşla? Koranı dağı bir işitsem, ayaklarını soğup sındırar. Remiz, ben bir nersede ekmedim. Sen bana şükretme yeme. Naşar mı yaman mı? Ben imelek senin hatını. Ne hatı? Nige bulay, kulağınasın. Ulabız bilen siler çöktü. İşte sonunda söyleşim yanı bile. Kişi piv alıp baytkan. Yoldan yazmamaya dedi. Yok. Kim koştu simalarını tabar ha? Kim koştu? Sen yüzüne kara, hatanka şundu ulama. Sen bir jin. Bala nindigine bulmasın. Ona üçün ondan da gaziz kişi yok. Dile үзен һәм бәгырь җимеше Рөстәмне авыр хәлдә калдырмас өчен, бу гәрлекне күтәрә алмасын аңлап, Сукбайлар янына, Сер янына китә. Ул шулай үз-үзеннән, кешеләрдән качу юлын таба. Бу мәсхәрәле тормышыннан югаласы килә аның. Түзәргә. Беренче көндән алып түзәргә дисең. Инде күпме түзимсең, инкәй. Tanışman. Nişlemek gerek. Birisi de bir balamın naşar bulsun diye üstürmeyiniz. Min de mine akıllı bulsun, matbur bulsun deyip dilegen idim. Sen de mine olduğundan da düşürmedin. Üzün aşamaganını ona aşattın. İşinin de ağırın üzün işledin. Sen bittiğini alıp üzün bilen korşiz taktırına alıp çıkmadın. Kora atandan durup canın sıkkansı bız yaptın. Ağır ürlükten çekip şunu azıcık yattı. Dile'nin obrazı onun бәхетсезлеге күренәмендә. Чөнки иреннән дә, балаларыннан да анарга кадер хөрмәт юк. Әдилә инде үзенчә тырыша, тырмаша, эшли, балалары тәрбияле булсыннар дип. Һәрбер ана да бит инде үзенең баласын күрәсе килә, бәхетле күрәсе килә. Аның бит инде буламы, булмыймы, ашатасы, матур киендерәсе килә. Ләкин инде менә монда, бу спектакльдә Бәхеткә юл кайданда Диләгә ата-анасыннан бигрәк иреннән, балаларыннан бернинди дә хөрмәт юк. Әйтәләр бит, оясында ни күрсә, шуны күрсәтер дигән кебек. Менә Рөстәм дә Рәмиснең әйткән сүзләрен, кыланмышларын кабатлый. Спектакльне карап, минем уйлавымча, барлык тамашачы да үзенә нәтиҗә ясап кайтып китәдер дип уйлыйм. Хатын-кызны хөрмәтләп яшәсеннәр иратларыбыз. Барыбер дә бит инде хатын-кызга берәр матур сүз әйтеп җибәрсәләр дә, ул бит инде эреп китә дигән кебек. Барсы да хатын-кыз бит инде барлык әйберне дә шул ир өчен, бала өчен тырыша, тырмаша дигән кебек. Шуңа күрә хатын-кызга хөрмәт булсын иде. Балалар ата-аналарын хөрмәт итсеннәр иде. Шундый нәтиҗә ясап кайтып китсен ие. Күбрәк менә әйтәләр бит, балаларга да күрсәтергә иде бу спектакльне дип. Чынлап та, балалар да карап, әти-әниләрен хөрмәтләсеннәр. Вакытка карап
maşa olursun hali ha? Kavuşlanmağız. Mındaki. İlk simizge maşa olursun. Rüstem, әти әнисенә тормышка ачулы бала. Ни өчен? Менә шушы сорау аны кыска гына булган гомерендә озата бара. Ни өчен аны әтисе яратмый? Ни өчен ул әтиле булып та әтисез? Кем гаепле? Тәүге карашка явыз булып тоелган Рөстәм күңелдә жәлләү тойгысы уята. Ağını çevirip gidersin indi. Sen abi. Hani de bizde gerek bulmadı. Çıkan da gittin. Hani de bizde bir aldırgan idi. Değiliz. Komandirovka gitti. Okşeşlerge değil. O men öz yalışlarını hazırdan anlı başladım şu. Benimle dili bulasım kildi. Нәрсә дип әйтә алам ул персонаж турында? Ул миңа бик каршылыклы персонаж. Чөнки мин үземне алай хис итмим инде. Ул бик кайсы вакытта усал да булып чыга, кайсы вакытта бик уйламыйча эшләгәннәр дә бар аның. Үсмәгән бала кебек ул. Үзенә внимание требует, үзенә ул нитә, ул усалына да шуңа күрә. Миңа күрсенчә ул спектакльне бөтенесе карарга тиеш инде. Ул бик простой история, бик бытовой, но ул кирәк. Ул кирәк, ул балаларга да кирәк, ниләргә дә кирәк. Кайсы вакытта менә киләр балалар, подростклар, ниләр киләләр, миңа да язгалыйлар дип. Мин белмәдем, что менә шулай спектакльгә килеп, мине шулай бу үзгәртер дип. Прям кайсы вакытта елап та утыралар. Мин гел үземнең әниемне искә төшерәм. Ул кайсы вакытлар мин шалтыратмыйча да булам, кайсы вакытта хәлемне әйтмичә, үзем дә сорамыйча булдырам. Спектакльдән соң инде сразу шалтыратам, нитәм эшләр биткәч. Но шул вакытта бик каты авыр, бик каты кыен үземә дә. Әти-әниләргә без рәхмәтле булыйк. Каты сүзләр, авыр сүзләр әйтеп рәнҗетмик. Һәм күп кенә итеп игътибар итик вакыт булганда. Монда ата-аналарының менә семьяда бердәм булырга кирәк икәнен күрсәтә бу. Бердәм булмаганда балалар бозыла. Шуңа күрә бер-береңне аңлап, бер-береңгә юл куеп яшәгәндә генә балалар тәрбияле була. Монда бит инде баланың тәрбиясезлеге күрсәтелә. Соңыннан инде ул аңлый, ширләгәч. Бу инде соң булар. Кызганычка каршы, Дилә белән Рәмис кебек яшәүчеләр, балалары тарафыннан кыерсытылучы ата-аналар юк түгел. Кайсы берләребез мондый гаиләләр белән таныш булсак та, алардан читләшергә тырышабыз. Ярдәм итү турында сүз дә юк. Тирә-ягыбызга карата битарафлылык. Барыбызда бәхет эзләп кайдадыр бер туктаусыз чабабыз, йөгерәбез. Бәхетле булу рецебын эзлибез. Ул үз кулыбызда икән ләбаса. Ходай бүген бик тәйт итте. Үтенешләр, зарылар укыды. Кем аңардан ни сораган булса, күңеленә шуны сыйдырды. Тик күпләрнең бу бүләкне алыр өчен йөрәгендә урын юк иде. Я саранлык белән тулган бөтен йөрәк, я көнчелек белән инде тук иде. Кемнәрнедер кайгы хәсрәт баскан,
bir köplerini nefret kaplagan. Kuday gelip bakıt salır idi. Anda indi. Urun kalmagan. Bakıtga yol koydan. Etesine bakıt indir bir stansiya. Şunda barıp jetesin de kinet bakıtlı bulasın. Yok, kinet ölüp gitip bula. Bakıtlı buldum degende. Или bakıt, iyi saldım, bağlarını unastırdım. Şimdi hazır tişlerini koydursan bula. Şimdi hazır pensiyada yakışına şekilde şimdi mınıkar darular alam da. Çünkü işli ömür boyu imgenilgen. Yakışı terbiyesi var, şöyle bütün nerse var. Şöyle bitti. Çünkü dürüst yaşamagan. Ol stansiya tügül, bakıt. Ol şol stansiyaya barı yolu. Gündəlik, daimi saatləb yaşayış ol. Bu turmuşa kiləsin ikən, kişi bulup kalı, en zor tələb yüzüne. Ummen, bu dünyada kişi bulup kalabiliyor, en zor burası. Bu spektaklde küber bir salıngan. Ben buna şiirler okuyayım, buna benim personaj şiiri. O nile alay tügül. Zifa bir neydi karşı gelmedi. O benim filosof bulup çıktı, o men bulup çıktım. Öteki, men özümü koydum, eğer de men şuşu tırmışsın şulay, şuşundu kıyınlıklara geleyip, men şuşu halde kalsam, men ne işleriyim, işi yaşarıyım, şuşu eti yasında, bomuşlar arasında deyip. Çünkü men de özümü sözler bile, men şuşu saklayıp barsa özümü sözler bile yaşadım. Men ayeten, bu eti yasa, nadı ne? Yorken okuyanım var mı deyim? O bir, men sırayım tekinde, dileden, bir sarzdan ol bir iştap kırılaya şuşu, barmış etnikka. Eti yasa bu, eti yasa, kahralar, içerikler, sügineler. Olsundak birinci kitap var. Adam, Nadine okuyanın var mı? Yoktu. Azaldağlar sırav bir evsine. Hemen okuyan var mı? Çünkü Sovet mektebinde bu Rummi oku programı sakırgan evret. Çünkü tırmışsın tebine yetişmiş, sen anlamışsın tırmışsın yaşayışın. Tırmışsın içindekine su üstünde yaşay, o bir ayağını şey bir. Şu suda barganda yığılıp düşen su aslında. Sen bilmişsin su aslında neşe üzümünü tutarga. Neşe gerek neyse var iki anda. Ondan karagaçtan karagaçtan karagaç kübrek görünen. Gelecekte biz buna bugünkü iki tamaşa isteme tamaşa koyan şekilde biz sizge en kolay, en matur spektaklerini alıp geçecek bizim tiyatro müzikallikli değil mi ne? Zifar kadarında biz bütün şey koyarız. Kitapta kaçak tügül. O kitapta kaçak çabuk atıyor. Şimdi kitap okuyan gelen kişi, kitabını okuyan kişi kile köpçelik. O şar atıyor spektaklden. Kitabını okudum bir, o spektaklden karadı. deyip. Mana her bir spektakl şunu atıyor. Bulay, mana şu jingil bulman zamanda üzerine görendir dünyanın bütün şey kabul edip turmuşunuzu jingilay tüyüntelim. Turmuş ağır deyip zarlanabız tügül. Zarlanabız gına. Zarlanu khasay bir bizge. Turmuşunun televizyon karağız. Eğer Rusya'nın sügesiz kileyken kimdir? Kuşlarınızı kimler de tağı isteklerini kızıya karağız da özünüzü sügesiz. Biz şu Rusya kiçkine tölke. Yüzümüzde gülengen. Biz şu sügerliğe bir çok. Bütünümüz şu bir ilde yaşayımız. Şu ilde yaşayana göre kişi bularak biz yetem. Bu ilin kileşek bir kıymetli şu ağır zamanlar öteşek hem sanat şuşlarını ütkerişin tiyatrolar, spektakller, konsertler, resimler, edebiyat o ilk ilek en kolay bir. Enine dişimde gördüm edi o evinin daşındaydı edi. O oynar edi. Zin karıştı. Артистлар өз геройларын йөрәкләре аша үткәреп, тамашачыга илтеп җиткерде. Геройлар белән бергә борчылырга, алар тормышы белән яшәргә мәҗбүр итте. Бүгінгі спектакль бик нык ошады.
Аеруча Дилә образы ошады, үтеп керде күңелгә. Әни һәм балаларының мөнәсәбәтләрен ачыклады. Хаталардан, ялгышлардан үзенчә аерып, ялгышлардан саклап бара торган спектакль бик әһәмиятле, бик эчтәлекле, бик нык. Зур итеп рәхмәт. Артистларга иҗади уңышлар телибез. Исән сау булайык, озын гомер яшәйек, балаларыбыз исән сау булсын, игелекләрен күрергә язсын. Без Бүздәге районыннан килдек. Бик яратып укыган авторыбызның спектакле булгач шатланып килдек. Бик ошады спектакль. Бу спектакльдә инде ир һәм хатын, әти, яни һәм бала мөнәсәбәтләре күтәрелә. Һәм без бит инде тормышта ашыгып, менә шушы гына ситуация үтә дә һәм бәхеткә ашыгабыз. Менә соңыннан бәхетле булабыз дип, ниндидер юл үтәбез. Шул юлда без бәхетле булырга тиешбез. Менә именно шул юлны үткәндә без бәхетле. Шуны һәрберебез аңласак иде һәм шуны истә тотып яши белсәк иде барыбызда. Бүгінгі театр бізге бик ошады. Бигрәк тә Раил Садриев, Раил абыйның қоластында эшләгән артистлар бізге шушы театр аша ничек дөрес тәрбия бирергә балаларга өйрәттеләр, күрсәттеләр. Бик без канагать шушы театр курагач. Иң актуаль вопрослар күтәрелде. Шушы иң мөһим тәрбия буенча балаларга ничек тәрбия биргән. Бу театр артистларына зур итеп рәхмәт. Шундый безне тамашага җыйган өчен. Алдагы көннәрендә уңышлар телибез, тагын да матуррак безгә спектакльләр алып килсеннәр. Мин бу Зифа Кадырованың «Бәхеткә юл кайдан» дигән әсәрен бик зур кызыксыну белән вакытында аны табып та булмыйдыр, бик дефициты. Библиотекага язылып, без аны чиратлап кулдан кулга күчереп укыдык зур кызыксыну белән. Елый-елый укыдык, аерылмаенча укыдык. Шуннан бу спектакль, бу театр килә икән дигәчтән инде бик зур кызыксыну уятты, потому что 2 сәгать эчендә бәләкәй генә сәхнәдә ничек шушы хәтле зур масштаблы трагик әсәрне сәхнәләштереп була икән дигән кызыксыну уятты, дөресен генә әйткәндә. Шуннан әлеге вакытта инде менә ушны җыя алмай утырабыз. Обычно инде артистлар бит инде спектакльдә уйныйлар. Монда уйнамадылар, монда шул тормыш белән яшәделәр. Менә күздән яшьләр килде, җылый-җылый біз аны карадык. Артистларның барысы да менә шул хәтле рольгә кирип яшәделәр. Безне дә шул ниләр белән яшәттеләр. Без дә шулар тормышы белән яшәп, йөрәк аша үткәрдек. Артистлар шул хәтле яхшы уйныйлар. Үз дәрәҗәсендә рольләрне башкаралар. Шул хәтле үзебез дә шушы замандашлар халык театрында уйнагангамы бирелеп китеп, шушы театрның ишенә кирип уйнаган артистларга сокланып карадык. Аларга чын күңелдән Чакмагыш халкы, үзебезнең районыбыз халкы исеменнән чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләсе елларда да безне шулай ташламасыннар, матур-матур театрлар белән сөендереп торсыннар.